Курай моңы Монако принцының көңілін яуланы. Бұл кінәзлікті Ресей елін рәсми асу тантанағында Башқұртыстандан Курайсы түркімі сығыш яғаны. Роберт Юлдашев һәм оның сәхнәләш достарының сәфәр тәфраттарын біздің хәбәрсілерді білішті. Роберт Юлдашев һәм Курайсы төркеменә алдыңғы Европа илдәре тамашасыһын әсир итү берни тормай, халкыбызның фольклор һәм этнография традицияларын дәвам итүчеләрнең моңын Монако тамашасылары йылы кабул итә. Халыксан моңдан үрелгән концертларда зауыклы Европа тамашасылары башкару маһирлыгы өчен көчле алкыштарга күмгән. Башкортстандың халық артисты Роберт Юлдашев Курайсы төркеме менән берлектә 10 ел дәвамында сыгыш яһай. Халыксан уен коралы Курайга барабан, кыңгырау, думбра сыңгы кушылган көйләр нинди илдән, ничә яшьтә булуына карамастан һәр йөрәктә әсир итә. Монако кенәзлегенә сәяхәт якташыбыз Гөлшат Уянбаева ярдәмендә оештырылган. Якташыбыз һәм дә менә ошо безнең сәфәребезне Гөлшат Уянбаева оештырышты һәм дә Башкортстандан безгә менә Теляшев безнең Эльшат Гумерович ярдәме менән шунда барырга насип булды инде. Монакола 10 көнлек гастрольләр барышында Башкортстан егетләре Курай буенча отталык дәресләре бирә. Югары зауыклы ситил тамашасы менән аралаша. Канны, Ницца калаларынан Роберт Юлдашев һәм Курайсы төркеме сыгыштарын кабат-кабат килеп тамаша кылучылар да табыла. Бер менеджер менән һөйләшкәннән соң ул нимә ди? Һез үзегезнең халкыгызның традициясын һеңдергәнһегез икән. Һез Ершавның бөтә ерендә һез кызыклыгыз дип әйттеләр. Башкортстанның халык артисты Роберт Юлдашев һәм Курайсы төркеменең Европалы сыгышы Монакола Рәсәй елы саралары менән генә сикләнмәячәк. Киләһе ел талантлы яшьләрдән торган этнотөркем Принц районында сыгыш яһарга итәп тота. Гүзәл Борханова, Азат Ишбулатов, Башкортстан Юлдаш телевидениеһы.